Әгъузу биллахи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Иннал хамдулиллахи нахмадуху ва настаинуху ва настагъфирух ва нуъмину бихи ва натаваккалу алейхи ва нагъузу биллахи мин шурури анфусина ва мин сайyiати аъмалина. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә Коръәндә: Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләдән хакыйкый курку белән куркыгыз, үлә күрмәгез, үлә күрегез мусульман хәлендә генә, ягъни Аллаһка буйсынган хәлендә генә. Я әйюһен насу таку раббакум аллази халакакум мин нафси вахида ва халака минха зауджаха ва бәсә минкум риҗалан кәсира ва ниса واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Җомганың темасы була иминлек турында һәм шөкер турында. Бүген, бүген безнең 8 май. Иртәгә 9 май. Беләбез, 9 майда Бөек Ватан сугышы беткән иде. 45 елда, 40 41 елда башланган иде. Инде нәрсә әйтәсе килә шушы көндә? Без инде шушы сугышларга карап, иминлекнең иминлекнең нимәтен белергә тиеш. Һәм шушы иминлеккә шөкер итәргә тиеш Аллаһ Тәгаләгә. Шушы Ватан сугышында статистика буенча 30 миллион халык үлгән СССРдан. Советский Союздан 30 миллион халык үлгән булган. 30 миллион халык. Ул әз түгел. Шуларның арасында безнең әби-бабайлар да үлгән, кемдер әти-әнисе дә үлгән. Мәсәлән, минем үземнең әниемнең атасы шунда вафат булган. Минем бабай була инде ул. Аны исеме Рамазан бабай. Әнигә 2 яшь булган вакытында ул анда вафат була сугышта. То ли Украина җирлегендә, то ли Беларусь җирлегендә. И шушы әнием минем искә төшерә, шушы нәрсәләрне без карыйк ди, берсенең әтисе кайтты, икенчесе әтисе кайтты, ә безнең әти юк ди. Ягъни әтине күрмичә калган 2 яшьтән үк. Ул инде ятим бала калган. Ничә балалар шулай итеп ятим бала калды. Минем әнием дә минем балаларга әйтә иде, әтинең кадерен белегез ди, мин әтине күрмәдем ди. Менә шушы сугыш күпме безнең әби бабайларны, бабайларны, әтиләрне кемнедер шунда анда вафат булганнар. Үзләренең тормышларын корбан иткәннәр. Менә шушы, әлхәмдүлилләһ, безнең бүгенге көндә безнең җирлегебездә дип әйтәбез, сугыш юк. Самолетлар очып йөрми. Ә кайчан иминлек бетә, ул зур нимәт бетә. Бик зур нимәт бетә. Иминлек булмаса, күңел тыныч түгел. Ә күңел тыныч булмаса, Кеше ничек бәхетле яши ала? Ничек рәхәтле яши ала? Иминлек булмаса, сугыш булса, кеше э, эшкә дә бара алмый, эшләре дә юк, эшкә бара алмагач, акча да юк. Дәүләтнең экономикасы төшә. Менә безнең бабайлар шулай итеп сугышта булганнар. Кемдер инде инвалид булып кайткан. Бер бабай минем инвалид булып кайткан, аның пулясы монда кереп, икенче якка чыккан, авыздан теле сакал булды. Бер э, авылда Туембашта дип әйтәбез, бер туган кайтты, кабыргалары юк, балалары бөтенләй юк. Шул сәбәпле инде бала алып кайта алмаганнар бөтенләй инде. Нәрсә әйтәсе килә, шушы сугыш башланмасын дип, безгә күбрәк дога кылырга кирәк, сугышлар булмасын дип, иминлек булсын дип. Мәсәлән, кемдер әйтергә мөмкин, хәзер инде цивилизованный мир, сугышлар булырга тиеш түгел дип. Сугышлар була. Сугышлар элек тә булды, хәзер дә бар, булачак та. Чөнки адәм баласының табигатында ул бар. Моңа дәлил Коръәндә Аллаһ Тәгалә адәмне бар кылгач, фәрештәләр Аллаһка нәрсә дип әйттеләр? Син бит кан түгүчене барлыкка китердең, ди. Аллаһ та нәрсә дип әйтте? Мин ди, сез белмисез, мин белгәнне сез белмисез, ди. Шушы аяттән дәлил булып тора, адәм баласының табигатында кан түгү бар икән. Әмма хаксыз кан түксә, Аллаһ каршына баскач, кыямәт көндә ул җавап бирәчәк каты иттереп. Мәсәлән, үтерүче, то есть кемне үтерделәр, кыямәт көндә килер, шушы кешенең тотып, кем кем аны үтерде икән. Аллаһ Тәгалә әйтер, менә ул мине үтерде дип. А, ә кем җитәкче булса, мәсәлән, Дәүләт җитәкчесе булса, дәүләт җитәкчесе сугышны, мәсәлән, алып барса, сугышны башласа, ничә миллион халык өчен Аллаһ каршында җавап бирәсе була. Аллаһ каршында ничек җавап бирер кыямәт көнендә шушы кеше? Аллаһ Тәгалә хаксыз кан түгүне тыйды, харам әйтте. Без менә шушы нимәтне, иминлек нимәтен кадерен белеп яшик, шөкер итик. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Вашкуру ни'маталлахи ин кунтум ияху та'будун." Аллаһ Тәгалә биргән нимәтләргә шөкер итегез, әгәр дә сез Аллаһка гыйбадәт кылсагыз, ди. Нимәтләр бик күп Аллаһ Тәгалә безгә бирде. Шушы нимәтләр югалгач кына кеше аның кадерен белә башлый. Шушы нимәтләр югалгач кына кешенең кадере белә башлый аны. Күзе күрмәсә, колагы ишетмәсә, аяклары йөрмәсә. Ва ин ва из тәәззәнә раббукум ла ин шакартум ла азиданнакум ва ла ин кафартум инна газаби лашадид. Ибраһим сүрәсендә 7 аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: Сезнең Раббыгыз ди хөкем кылды ди, хәбәр итте ди сезгә ди. Әгәр дә шөкер итсәгез, ди, мин нимәтләрне өстим, ди. Но әгәр дә шөкер итмәсәгез, ди, көферлек кылсагыз, ди, минем газабым каты булачак, ди. Ни сәбәпле кешеләрдә нимәтләр югала? Галимнар әйтәләр, ислам дине галимнары, әгәр дә синдә нимәтләр аска таба тәгәри икән, ди, Ягъни нимәтләрен бар юкка чыга башлады ди. Шөкер итегез ди. Ә ничек соң без Аллаһ Тәгаләгә шөкер итәргә тиеш соң? Беренчесе шушы нимәтне йөрәк белән тану, шушы нимәтне Аллаһ миңа бирде дип. Безнең тәнебезне Аллаһ Тәгалә бирде, ул нимәт. Безнең күзебез күрә, ул нимәт, колагыбыз ишетә, ул нимәт. Эчтәге агъзалар ул, ул нимәт. Иминлек ул нимәт. Ул бөтенесе Аллаһ Тәгаләдән килгән нимәт. Шушы нимәтне иң беренче без танырга тиеш, бу нимәтне миңа Аллаһ бирде дип. Бездә сугыш юк икән, безнең җирлегебездә иминлек икән, Аллаһка шөкер итик. Бу Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте безгә. Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр дә шөкер итсәгез, нимәтләрне өстим ди. Иң беренчесе нимәтне без йөрәк белән таныйбыз. Тел белән Аллаһка шөкер итәбез. Кемдер Аллаһка шөкер дип әйтә. Кемдер әлхәмдүлилләһ дип әйтә. Самый яхшысы әлхәмдүлилләһ дип әйтү, Аллаһка мактау. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху сөннәтендә булып тора, ашаганнан соң дога бар шундый. Әлхәмдүлилләһи ләзи ат'амана ва сакуана ва җагана муслимин. Я Раббым Алла, бөтен мактау сиңа, мине ашаткан өчен, мине эчерткән өчен, мине мөселманнар кылган өчен. Әгәр дә без ашаганнан соң шушы дога кылсак, шушы дога кылганнан соң килеп чыга без Аллаһка шөкер иткән булабыз шушы ашаган нимәткә. Шушы ашаган ризыкка. Әмма тел белән генә түгел, без күңел белән дә аңа шөкер итәргә тиеш. Я Раббым Алла, син миңа шул хәтле менә шушы ашарга ризыкны бирдең, мин сиңа рәхмәт әйтәм. Әлхәмдүлилләһи ләзи атгамани атгамана ва сакана җагана муслимин шушы доганы кылабыз, Аллаһка шуның белән рәхмәт әйтәбез. Ә безнең бөтен тормышка, безнең тәнебезгә Шушы нимәтләргә ничек иң зур шөкер булып санала, галимнәр әйтәләр, ул намаз уку ди. Ул ураза тоту ди. Ахмад Хади Максуди татарларның галиме булган революция хәтле, революция вакытында яшәгән революция хәтле булган галим татарларның үзенең китабына Гыйбадәту Исламия яза. Безнең тәнебезнең зәкәте бар ди. Тәнебезнең зәкәте ул намаз уку ди. Безнең сәламәтлекнең зәкәте бар ди, ул ураза тоту ди. Зәкәт дигән сүз өлешне чыгару. Мәсәлән, гошер бар, мәсәлән, бәрәңге бар икән, уннан бер өлешен мескен факирләргә өлешен чыгарабыз, Аллаһка шөкер итәбез. Без шушы бәрәңгегә шөкер иткән булабыз, э, мескен факирларга бирсәк. Бал бар икән, балдан э, өлешен чыгарабыз. Балдан өлешен чыгаргач, без шушы балга Аллаһка шөкер иткән булабыз, уннан бер өлеше. Менә шөкер итү шулай була ул. Аллаһка буйсыну була ул. Аллаһка шөкер итү генә җитми, кирәк Аллаһка буйсынырга. Вәләкин әксәрән наси ла яшкурун Аллаһ Тәгалә әйтте. Вәләкин ди. Күбесе кешеләрнең күбесе ди шөкер итмиләр ди. Ишеннән дә карасан, Күп кеше Аллаһ Тәгаләгә шөкер итми. Ул может врачка да рәхмәт әйтергә, да, врачка рәхмәт әйтергә кирәк. Но изначально шушы сәламәтлекне кем бирде сиңа? Ул бара врачка, ул аны дәвалый, күзен дәвалый, мәсәлән, катарактаны. Әлбәттә, без акча да түлибез, аңа рәхмәт әйтәбез, ул тиеш, мәсәлән. Но Аллаһка да рәхмәт әйтергә кирәк иң беренче. Иң беренче Аллаһка рәхмәт әйтергә тиеш. Без Аллаһ Тәгалә безгә шундый күзләр биргән өчен, күзләр күргән өчен. Мәсәлән, врач дәвалады икән, да, врач дәвалады, но шифаны бирүче бит Аллаһ. Аллаһка шөкер итәбез, рәхмәтләр әйтәбез. Мәсәлән, врачка бардык, дәваландык икән. Безнең гыйбадәтебез күбрәк артырга тиеш ул вакытында. Мәсәлән, врачка бардык, дәваландык икән, Аллаһ та безгә шифа бирде икән. Шөкер йөзеннән, наоборот, без мәчеткә чабарга тиеш күбрәк, намазларга чабарга тиеш, ураза тотарга тиеш, күбрәк шөкер итәргә тиеш, шуның белән изгелекләр күбрәк кылырга тиеш. Я Раббым Алла, син миңа дава бирдең, шифа бирдең икән, Я Раббым Алла, мин сиңа рәхмәтле. Шуның өчен мин үземнең изгелекләрне арттырам дип, изгелекләрне арттырасың. Менә без ничек Аллаһка шөкер итәргә тиеш шушы нимәтләр өчен инде. И шуның белән безнең нимәтләр өсти икән, өстәлә. Мәсәлән, больницага бардык. Безне дәваладылар икән. Исән имин чыктык больництан. Садака бир. Корбан чал. Намазга бас. Но мәчеткә намазга йөри башла, җомгага кил. Күрсәт үзеңне, что, что син Аллаһка шөкер итәсең. И шул вакытта Аллаһ Тәгалә әйтә, нимәтләрне өстим ди. Әгәр дә син шушы шөкер йөзеннән Аллаһ Тәгалә э, намазга басасың. Изгелек кыласың, садака бирәсең, Аллаһ Тәгалә нимәтләрне өсти икән. Ислам дине галимнәре әйтәләр, нинди нимәтләр өстәлә? Кеше намазга баскач, шөкер итсә, күңел тынычлыгы барлыкка килә ди. Икенчесе, ул тормыш белән канәгать була ди. Өченчесе, Аллаһ Тәгалә изгелек кылуында күбрәк ярдәм итә ди. Һәм бәла каза килгәч, Аллаһ Тәгалә сабыр итәргә ярдәм итә ди. Менә нинди Аллаһ Тәгалә нимәтләр бирә икән. Без күрергә ияләнгәнбез, мәсәлән, матди нимәттән. Ә бит матди нимәттән тыш әле рухи нимәт бар. Безнең күңел тынычлыгы бар, тормыш белән канәгать булуы бар. И шулай ук Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Валлаху ахраҗакум мин бутуни уммахатикум ла тәгъламуна шәй'a. Җәгаләкум ас-сам'a вал абсара вал афида ләгалләкум ташкурун." Аллаһ Тәгалә сезне ди ана карыныгыздан ди чыгарды ди. Сез бер нәрсә дә белмәдегез ди. Сезгә бирде колак, ишетә торган. Сезгә бирде күзләр, күрә торган. Сезгә бирде йөрәкләр, ягъни акыл. Ләгаллүкум тәшкурун, бәлки шөкер итәсез ди. Умарта кортлары сүрәсе 70 72 аятта Аллаһ Тәгалә әйтә. Шушы аятта безгә Аллаһ Тәгалә искә төшерә, мин сезне бар кылдым, ана карында шөкер итегез ди. Бар кылгач, сезгә күрә торган күзләр бирдем, ди, ишетә торган колаклар, акыл бирдем, ди. Галимнар, шушы тәфсир галимнары шушы аяттан әйтәләр. Аллаһ Тәгалә безгә шушы аятта өч агъзаны аерып безгә күрсәтә. Күз күрә, колак ишетә, акыл бар. Шушы өч агъза булмаса, ди, кеше гыйлем ала алмый икән. Шушы нимәтләргә без шөкер итәргә тиеш. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә, миңа рәхмәтле булыгыз, ди, әтиеңә рәхмәтле булыгыз, ди. Ана карнында безне ана үзе эчендә йөрткәндә авырлык белән йөртә, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Авырлык белән алып кайта. 2 ел имезә. Баланы карый, тәрбияли, үстерә. Үзе ашамаган ризыкны балага ашата. И без Аллаһ Тәгаләгә иң беренче аннары әти-әнигә шөкер итегез, Аллаһ Тәгалә әйтә. Шушы вакытта нимәтләрне өстәрмен ди. Балага узгач, ана кешесе иркә була. Авыры башлый, заиф була. Аның бала алып кайтканда схваткалар башлана. Бала тугач, аны тәрбияли, 2 ел имезә. Шушы нәрсәләрне кичергәч, хатын-кыз, әниебез безнең, неужели без аңар рәхмәтле булырга тиеш түгел? Рәхмәтле булырга тиеш. Аллаһ Тәгалә шулай итеп куйды, без мәҗбүр булабыз ана эчендә баракка килергә. И ана кеше мәҗбүр була шушы баланы йөртергә. И шушы ана кеше авыр була аңар. Схваткалар башлана аның. Төрле-төрле нәрсә ашыйсы килә, төрле авыртулар барлыкка килә аның. Бик каты зәгыйфьләнә бала сәбәпле. И ул үз-үзенең корбан итә бала өчен. И безнең өстебездә Аллаһка шөкер итү, әти-әнигә рәхмәт әйтү. Ә әти-әнигә рәхмәт әйтү әйттең инде, аларга дога кылу үлгәннән соң инде. Субханак ва бихамдик, әшһәду ан ла илаһа илля астагфирука ва атубу илейк. Вассамиу дуа. إن الله وملائكته يصلون على نبيه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام وصل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين وارحمنا واحشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارحم الخلفاء الراشدين ومروا المدينة الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منكم والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ومنزل البركات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل الدين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم واشكروه يزيدكم واستغفروه يغفر لكم ولذكر الله تبارك وتعالى أعلى وأول وأعز وأجل وأعظم وأتم وأكبر وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقيم الصلاة.